Исәнмесез. Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лиана Ганиева. Бүгенге программада Әлмәттә Альмед Ойлерс Cup хоккей турниры тамамланды. Югра үзенең беренче җиңүен 2-1 исәбе белән яулады. Әлмәт районына озакка сузылган яңгырлар килде. Синоптиклар атна ахырына кадәр яңгыр һәм болытлы һава торышын вәгъдә итте. Әлмәт ишегаллары үзгәрүен дәвам итә. Безнең ишегалды программасы 4 ел элек эшли башлаган һәм шул вакыт эчендә шәһәрдә һәм районда 300дән артык ишегаллары яңартылган. Әлмәттә Альмед Ойлерс Cup хоккей турниры тамамланды. Йомгаклау уен көне алдыннан турнир нәтиҗәләре бик үзгәрүчән иде. Нәтиҗәләр соңгы 2 матчтан торды. Алдагы көндә Югра үзенең беренче җиңүен 2-1 исәбе белән яулады. Шуның аркасында 4 урын гына билгеләнде. Анда Торос нефть командасы урнашты. Кичә нефтяник Казанның Барс командасы белән очрашты. Исәпне 13-нче минутта Ислам Гарәйшин һәм Богдан Коротковлар ачты. Александр Рахимуллин бик төгәл иде. Кунаклар исәпне икенче периодта гына тигезләде. Көчле һөҗүм белән голны Данил Зиновьев кертте. Күпчелектә уйнап әлмәтлеләр алга чыкты. Айдар Нәҗметдинов 2-1. Финал нуктасын Сиренага 8 минут калганда кызыл каралар куйды. Никита Евсеев һәм Артур Бровкин биргәннән соң 3-нче шайбаны Адель Булатов кертте. Каты көрәштә нефтяник рәттән 3-нче җиңүен яулады һәм төп трофейның иясе булды. Барс 2-нче, Югра 3-нче булды. Әлмәт районына озакка сузылган яңгырлар килде. Синоптиклар атна ахырына кадәр яңгырлар һәм болытлы һава торышын вәгъдә итә. Ләкин инде хәзер шәһәр һәм район халкы табигать стихиянең нәтиҗәләрен үзләрендә тойды. Аккан пычрак сулар кешеләргә подъезддан чыгарга комышалый. Көчле җилдән агачлар сына, авыл халкы дөньядан аерылып калган диярлек. Яңгыр суы Островский урамындагы 3-нче йортның ишек алдына ага. Монда реконструкцияләү эшләре бара, әмма яңгырлар планнарга үзгәрешләр кертте. Ремонт барганлыгы китерелгән бордюр һәм ком таулары гына күрсәтә. За 3 недели навезли песок и гравий, из-за дождя все это течет и размазывается по всему двору. Палетов или временных дорожек нет. Когда начнутся полноценные работы, непонятно. Сейчас же невозможно уже 3 недели дойти до подъезда. План буенча биредә эшләр июльдә башланып, августта тамамланырга тиеш булган. Инде җәйнең соңгы аеның уртасы. Шәһәр халкына аларның үтенечләрен ишетерләр дип кенә өметләнергә кала. Кешеләр өчен вакытлы юл салачаклар. Начар һава торышы шәһәрнең башка районнарына да уңайсызлыклар тутырды. Тукай проспекттагы ишек алдына агач туп-туры таган өстенә ауган. Үзеш департаментында урынга идарәче компания мастеры чыгачак дип ышандырдылар. Әгәр шәһәрдә яшәүчеләр начар һава шартларына бәйле кыенлыкларын ничек тә булса хәл итә икән, авылларда вазгыять башка. Хәзер кешеләргә пычрак боткасы белән көрәшергә туры килә. Барлык машиналарда мондый каршылыклар полосасы буйлап узарга сәләтле түгел. Как машина должна здесь проехать, вообще непонятно. Просто забилась, да, вся арка грязью. Бу юлны без апрельдә төшергән идек инде. Ул чагында монда кардан да үтеп булмаслык пычрак иде. Главтат Дортранс 2024 елдан 2030 елга кадәр чорда ремонт ясарга мөмкинлек икәнлеге билгеле булды. Ә моңа кадәр җирле халыкның газапларын вакытлы чаралар белән генә хәл итәргә тырышалар. После каждого поста в соцсетях проезжает грейдер, грязь по бокам расталкивает. Дорога уже с наклоном в середину, камни торчат из грязи, колеса страдают. Пока наездили одну колею, но на ней и разъехаться нельзя, и в грязи машина не тормозит, как по льду идет. Я один однажды чуть не улетел за дорогу, когда тормозить начал по грязи, хотя ехал до 50 км в час. Тормышларын куркыныч хәлгә куймас өчен кайбер авыл кешеләре шәһәргә урау юлы белән килә. Бу 7-8 километр артык юл. Күрәсең, булай тагын 8 көн йөрергә туры киләчәк. Районда яңгырлар нәкъ менә шул кадәр явар дип вәгъдә итә синоптиклар.
Әлмәт ишегаллары үзгәрүен дәвам итә. Безнең ишегалды программасы 4 ел элек эшли башлаган. Һәм шул вакыт эчендә шәһәрдә һәм районда 300-дән артык ишегалды яңартылды. Ремонт эшләре тамамлаган урыннарда үзгәрешләрне зурлап билгеләп үттеләр. Шундый бәйрәмнәрнең берсе Зарипов урамындагы 7-нче йорт адресында узды. Концерт программасы, мастер-класслар һәм сыйлаулар барысы да Зарипов урамындагы 7-нче йортта яшәүчеләр өчен. Безнең ишегалды программасы буенча ремонт эшләре ахырына кадәр төгәлләнмәгән иде, әмма төп өлеше инде артта. Кое-что еще отремонтируют, не удивляйтесь. Это мое поручение было, чтобы вместо тепловой камеры все-таки мы выположили, и там была возможность тоже парковаться. Ну и планируют еще коллеги установить один дополнительный детский снаряд МАФ, который немножко запаздывает и едет из Калининграда. Яңартылган ишек алдында заманча таулар, таган һәм спорт зонасы урнаштырылган. Татьяна Гайсина бөтенләй башка балалар майданчыгын хәтерли. Гаилә монда инде 8 ел яши, һәм алар үзгәрешләргә шат. Татьяна сүзләренчә, ремонтны тиз төгәлләгәннәр, якынча ай ярым эчендә. Вот, двор был старый, площадка была старая. Вот, но сейчас так все обновилось, все красиво у нас. Дети довольны, мы довольны. Матур таулар һәм таганнар яхшы, ләкин Татьяна битараф булмаган кеше буларак ишегалды тагын да ямлерәк булуын тели. Еще хотелось, чтобы трава была зеленая, может быть, газон. Как бы вот сейчас же стелят уж современный газон. Как бы вот этого, я думаю, что не хватает. Бәйрәмдә актив яшәүчеләрне бүләкләделәр. Алар арасында Роза Рәхимова, аның кайчандыр яшелчә бакчасы булган, пенсиядә ял итү күңелсез тоелган, һәм ул күп катлы йортның тәрәзәләре астына клумбалар ясарга булган. Мы с мужем решили развести палисадник, цветы. Мы рассаживаем цветы, ухаживаем, все новые, каждый раз что-то еще другое новое обновляем. Ну и вот вроде так красоту навели. В общем-то, цветами занимаюсь я по двору. Роза Рәхимованың күршеләре арасында булышчылары юк диярлек. Тәрәзә төбенең матурлыгы өчен әлегә ул гына җавап бирә. Безнең ишегалды программасы инде 4 ел гамәлдә, һәм шул вакыт эчендә шәһәрдә һәм районда 300-дән артык ишегалдын яңарттылар. Әлмәтлеләр мәдәни тирәлектә әдәпсез кунак турында фикер алыша. Исерек Ират шәһәр халкына һәм кунакларына бәйләнә һәм тибеп җибәрә. Инцидент Әлмәт иҗтимагый үзәге янында. Анда әлмәтлеләр бөгелмә артистның чыгышын көткәндә булды. Җәнҗалчы сәхнәдән аңа кисәтү иткәннән соң да тынычланмады. Нәтиҗәдә исерек Иратны полиция алып китә. Әлмәт суды мошенниклыкның яңа төре турында хәбәр итә. Хәзер аферистлар үзләрен суд эшчеләре дип таныштыралар. Алар күптән түгел генә бу инстанцияга ярдәм сорап мөрәҗәгать итүчеләргә шалтыраталар. Сезнең эш буенча тыңлау датасы билгеләнгән дип хәбәр итәләр. СМС-кодны әйтеп бирүне сорыйлар. Чынлыкта исә бу вакытта җинаятьчеләр дәүләт хезмәтләренең шәхси кабинетына керү мөмкинлеге ала һәм үзләре теләгәнчә мәгълүмат белән идарә итә, шул исәптә кредит та ала. Судка мөрәҗәгать итүчеләр турындагы мәгълүмат ачык кулланылышта, ә телефон номерларын җинаятьчеләр законсыз алынган мәгълүмат базаларында таба. Әлмәт шәһәр суды матбугат хезмәте хәбәр иткәнчә, әгәр гариза бирүче дәүләт хезмәтләрендә повесткалар алу вариантында сайлаган икән, алар аңа берни дә СМС-кадан кодлардан башка керәчәк, бигрәк тә аларны кемгә дә булса хәбәр итәргә кирәк булмаячак. Суд хезмәткәрләре СМС-ка кодлар таләп итми, моны судта азызыкладылар. Лениногорскида инде 4-нче тапкыр этләр милли күргәзмәсе узды. Конкурсны җирле хезмәт этләрне үрчетү клубы оештырды. Оештыручылар язганча, этләрнең бер юлы эш диплом алу мөмкинлеге булган. Кара алтын 2024 күргәзмәсе Боз сарае бинасында узды. Монда барлыгы 48 койрыклы конкурсант очрашты. 4 аяклыларның матурлыгын һәм грациясын бияләргә Мәскәү, Казан һәм Бөгелмәдән чакырылган экспертлар килгән. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз.